мехрибан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини-мәдәни программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Әссәламу алейкум, газиз имандашлар. Без сезне Ихлас мәчетебезнең телевизион студиясында сәламлыйбыз. Газиз милләт, үткән бәйрәмнәребез тагы да җәмләбезгә рәхәт бирсен, өйләрегезгә ям, ашларыгызга тәм бирсен иде дип дуалар кылмактабыз. Хәбәрегез булсын ки, 14 июнь көнендә Башкортстан мөселманнары дини назаратының яшьләр бүлеме бөтен ислам җәмәгатебез өчен тантаналы зияфәт, ифтар ашы үткәрде. Бу бәйрәмгә республикабызга Төркия җәмһүриятеннән килгән дин әһелләре, имамнар җыелдылар. Ихлас мәчетебездә хезмәт күрсәткән имамнарга без дә бүләкләребезне, дуаларыбызны, рәхмәтләребезне юлладык. Әлеге чарада катнашучылар шушы бәйрәмгә мөнәсәбәт илә фикерләрен әнә шулай гәүдәләндерделәр. Мин күпме ифтарларга бардым, хәзер бөтә ердә яшьтәр күбрәк, уллар әз. Шуңа куаныз. Димәк, безнең халкыбыз, яшьләребез иманга баса, ә иман ул халыкты дөреслеккә әүзәй. Тәртипсезлек бетә, эсеү, наркомания бетә. Һәм халкыбыз, Аллага шөкер, яхшы тормыш алып барыр дип ниятләйм. Башкортстан дини назараты безнең шушы төрек хәзрәтләрен чакырып, Кур'ан хафизләрен чакырып бик яхшы эшләде, чөнки ул безгә сусаган халкыбызга су биргән шикелле, халкыбызның дәртләндереп, күңелләрен күтәреп җибәрү өчен бер сәбәпләрдән булды. Киләсе Рамазан шәриф айларында күреп, шатлыкта, сөенештә күрешергә насыйп булса иде, изге хәйр фатихаларда калабыз. Ошо урада айында, Рамазан айында ниндәй кимәлдә кешене баклап кына калмай, рухи яктан тадарына, тап ошо байрамда, ошо кисәлә мусулманнар бер-бире белән очрашып, бер-бире белән аралашып, 30 көн буе яки 1 ай буе тоткан ураданың ниндәй уның тормышына, уның рухи дөньяһына, уның гомумән тәненә ниндәй сихәт килтергәне турында аралашу, гомумән иң яхшы әйберләрнең бере. Әмма безнең Башкортстан язучылар союзында гомумән язучылар да ул урада тоткан язучылар бар. Гомумән мусулман дөньяһында, язучылар дөньяһында урадая иң зур айдарның бере булып һанала. Шуның өчен бу байрамга без ихласлап килдек. Һәм урада тоткан һәрбер мөслим кешеләрне ихлас күңелдән котлайм. Бундай байрам безнең күңелләрдә лә, безнең тәннәрдә лә тагы бер тапкыр сафланыр дигән теләктә калам. 7 июль Башкортстан Республикасында Халыкара ислам эшмәкәрлеге берләшмәсе 2 яшьтән 15 яшькәчә балалар арасында галәм авазы Коръән Кәрим уку ярышын үткәрә. Әлеге чара Ырымбур мәхкәмәи шәргиясе төзелүгә 230 ел һәм Зәйнулла Рәсүлинең 185 еллыгына багышлана. Бәйге Ихлас мәчетендә үтәчәк. 7 июльдә Коръән тантанасына бергәләшеп килегез. Аркадашлар, Русия мөселманнары үзәк диния нәзарәте һәм Башкортстан мөселманнары диния нәзарәте. Рамазан айының соңгы кичәсендә Ихлас мәчетебезнең ашханәсендә зур ифтар мәҗлесе булды. Анда дәүләт эшлеклеләре һәм Ихлас мәчетенең иң якын дуслары, шәһәребез зыялылары катнашты. Ул шундый шәрәф, шундый бер зыялылар кичәсе булды. Бәйрәмебез мүбәрәк, истәлләребез түгәрәк булды. Һәм дә бу кичәдә без ай буе дәвам иткән Рамазан айында хезмәт күрсәтүче яшьләребезгә, модераторларга, зыялыларыбызга, иганәчеләребезгә рәхмәтләребезне белдердек. Әлбәттә, аларга истәлекле бүләкләребезне тапшырдык. 15 июнь көнендә 1 Шәввал таң ату белән Ихлас мәчетебезгә халкыбыз, мөселманнар, иңне иңгә куеп, дулкын-дулкын булып җыелдылар. Бәйрәм намазы иртәнге сәгатьләрдә ада кылынып, анда Төркиядән килгән дин әһелләребезнең вәгазьләрен, насихатларын тыңладык. Һәм дә без бәхетле
biz baxtiyar deb davlatimiz yetakçilərinin salamların, qutlaularını tingladık. Uraza beyramında İxlas məscidimizdə Sahib Jamal türkümünün vəkilləri də aktiv qatnaşdı. Həm onlar beyramni yemləb özlərinin bik motor шығышларын təqdim etdi. Әйе, bu hayran tamaşa buldu. Çünkü dinimiz İslam, ol turmuş dini, ol hayat dini. G'ibadətinin öz vaqti var, g'ilim alının öz vaqti var, xizmat, ish ada qilunun da öz vaqti, hem bayram etünün de öz vaqti var. Bayram ertəsində ziyalılarımız көңіл түрінде bulgan мың jırlarını, şiirlarını, münəcətlərini, ilahilərini halkımızga işittirdiler. Uraza beyram kişində Başkırtıstan Səudə özəgində balalar sabantuyuda ötkərildi. Bu bayramda Aluh şəhərimizin milli ruhlu, dindar ruhlu halkımız jıyılgan idi. Anda türlü oyunlar, шығışlar, hem hükümet hem din əhllərinin salamlarını işittik. Demek bizlerge öz gımırımızda, öz dövrümüzdə, öz halkımızın, hükümetimizin imanın körürge nasip eyledi. Ol şəhərimizin merkezi bulgan Başkıstan Səudə özəginin meydanında ötkərildi. Beyramda qatnaşıcılarına İxlas məscidimizin mütəvəlliyəti Yaşlar bölügü жетекçisi Alfred Dövlətçin selamladı. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Kadirli Müslüman kardeşlerimiz. Esselamu aleyküm. Başkırtıstan Səudə özəginin konakları. Bütün İslam galemi bugün bayram ite. Biz de Rusya Müslümanları öz yerimizde, öz ilimizde bayram itemiz. 1000 yıllık bizning yerlerde meşitler hem medreseler bulgan. Hem hazırda var. Allah nasip etse bulaşacak. Allah sizge dinimiz için, milletimiz için, vatanımız için faydalı kişiler bulup yaşarga nasip etsin. Allah Teala bütün İslam alemine rahmetin yağsın. Yurtlarınızda cennet isleri bilen Allah tutursun. Mübarek bulsun Uraza gayeti. Bayram bulsun bayramımız. Ey gaziz millet, nak ehli İslam şairlerimiz yazganca, dünyaya kilip de hakkını bilmegen, tarihini okup da gıybret almagan, senin de gamel defterin tirler bir gün, uğrunun cehennemde jeyler bir gün dep yazganlar. Ey kardeşler, 22. iyun günü, ol Rusya halklarının facialı, kaharlı bir günü, ol günü soğuş afeti dünyaya çıktı. Bu cihetten İxlas Məscidimizin konferans zalında, başkalarımızın türlü rayonlarında, türlü tübeklerinde yaşayan veteranlar jıyılıp bu günü hatır kişisi etip ötkerdiler. Şörağa kilüşçilərini İxlas məscidimizin imam xatibi Muhammed Hazret Gallamov selamladı. Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen bütün ehli İslam cemaatimiz isminden Başkırtıstan Müslümanları dini azaretine tabih bulgan İxlas mahallesinde yaşayan Müslümanlar Uzak dini azaretimizin reisi Şeyhülislam Talgat Hazret Taceddin Gali Cenaplarının nasihatları bilen Allah vatanımız Rusya'ya kelgen afet karşında Allah sözü bilen bu sohbetini başlayız. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Amin. Ushbu ayat celillerde buyurulgança Rabbimiz Allah bizlerini şeytanın naşar yığıntısından, vesvesesinden, kütülmegende kelgen afetlerden saklasın. Biz tik Allah kağına sıyınabız. Gaziz millet, biligiz ki soğuş afeti kişilik dünyasında hiç nişek koşup kıtılığı mümkün bulmagan bir afettir. Süyüklü Peygamberimiz bu cihetten soğuş afetinden saklanır için kuvvet jiyig'iz, kuvvetli bulug'iz deb buyurdu. Nersesin ol kuvvet deb sıragaş sahabeler, kuvvet ol atudur dedi. Atu mağnası elbette zamanına göre özgerip kelgen. İlk kişiler soğuşkanda bir-birsine taş atkanlar. Gasırlar ötkeş alar bir-birsine süngü, kılıç bilen atışkanlar, ok jeyeden atkanlar. Tağı da gasırlar ötkeş alar bir-birsine puşkalardan, avtomatlardan ata başlaganlar. İndi sıngı gasırlarda kişiler soğuş vaktinde bir-birsine kıydığalar arası raketalar bilen atalar. Mine biz şunday bir zamanda yaşaybızdır ki, halkımızın ağız jawherlerinde şunday jırlar var. Biz bir vakit jingilmedik, jingilme bizde indi. Bu bizning etkay ankelerinin, qartati qartanilerinin jırlarında şılay yangıradı. Soğuş afetin biz görmesek de, soğuşның aşısın, hasretin, onun yaralarını көрген qartatiler bizni biz bilemiz. Benim qartatiyim, Жеңу bayramı günlerinde bulay deb jırlar idi. Ukrayina родная, Белоруссия золотая deb jırlar idi. Çünkü ol şul tübeklerde soğuşta buldu. Bugün halkımızın ziyalları, veteranlar, İhlas meştebizinin huzuruna jıyılıp yüzlerinizni Xudayga yönelttik. Men bugün bu iştihatınız, bu amelleriniz hakına kagılsınla sizge feriştenin yefek kanatı deyip dualar kılmaktamın. Allah'a şükür biz öz ilimizde, öz jerimizde, öz iyimizde yaşaybız. Bizning öz iyimizde, öz kuyimiz demek biz baxtli, biz baxtiyar xalq. Hoş geldiniz bugünkü kişege. Во имя Аллаха, Всемилостивого, Всемилосердного, хвала Аллаху, Господу миров и благословения всем Его пророкам и посланникам, дабы мир и согласие воцарилось на земле, ибо наша земля в этом мире есть житница вечного бытия. Улуг ватаныбыз Русияда, жаннат кебек мамлекетибиз Башкортостанда, бақыт құяшыбыз, жиһан құшағында именлік йылдызыбыз балқысын деп дұғалар қылмақтамын. Хатыр кичәсе барышында анда катнашучыларның без фикерләрен дә белдек. Мы сегодня проводим очень важное мероприятие для жителей нашей республики, для России. Дело в том, что наше торжественное собрание, встреча с ветеранами Великой Отечественной войны приурочена к очень, казалось бы, скорбной дате 22 июня 1941 года. Но эта дата скорее не скорбная, а скорее величественная и героическая, потому что она приоткрыла новую страницу в истории нашего государства, страницу полную мужества, героизма и величайшего патриотического подъема. В зале у нас присутствуют ветераны Великой Отечественной войны, жители Советского района. Те ветераны, те люди, которые составляют костяк нашего общества.
на которых ложится бремя ответственности за будущее подрастающее поколение. Поэтому они продолжают оставаться в строю, поэтому они на передовой, потому что они сохраняют память, но не просто память о тех грозовых событиях, а память действенную, память активную. Они несут в массы, в народ, в жизнь те нужные слова, которые помогают нам и вспоминать прошлые события, и осознавать себя как часть общества, и строить наше будущее. Біз Совет районы ветераннары организациясында енді Уфаның мен председателі болам шушы организацияда. Біздің организациябыз да 13511 бар ветеран, труженики тыла, әлігі күнде исен сау 131 соғыш қатнашқан, Бүйік Ватан соғысында қатнашқан ветераннарыбыз бар. Біз олар білән менә шушы бір түрлі бірләштіріп, біргәләшіп, яшәп, біргәләшіп, сөйләшіп, эш алып барабыз инде безнең законнарыбыз буенча ветераннар турында кайгырту, хөкүмәт ягыннан аларның мәсьәләләрен хөкүмәтләребезнең урындагы хөкүмәтләргә җиткерү, бергәләшеп шушы килгән сорауларга җавап табу, эзләү, шул турыда эшләр алып барабыз. Ветераннар организация үзенең бурычы дип саный, бер зур бурычы, бер төрле шушы яшьләр арасында гыйльми агарту эш алып бару. Особенно менә шушы Бүйік Ватан сугышы турында, аның нәтиҗәләре турында, аның килеп чыгу вопрослары турында тоже, и ничек безнең илебездә шушы сугышка каршы эш алып барылган, сугыш вакытында аның безнең ветераннарыбызның ул турыда, ул эштә инде булган рольләре зур алып барыла эшләр. Бик күп выступление, уку мәктәпләрдә, колледжларда, укучылар алдында, студентлар алдында чыгыш ясыйбыз, үзебез ветераннар белән җыелышып барып, шунда утырып, бергәләшеп, сөйләшеп, яшьләр дә үзләренең вопросларын сөйли. Безнең илебездә менә әлеге көндә бик җиңел хәл түгел. Безнең бит инде ачыктан-ачык әйтелә, илебезгә каршы гибридный сугыш алып барыла дип. Шул турыда ветераннарның роле зур, илебездә стабильность булсын өчен менә шушы юк бар, алдап, юкны обещать итеп хөкүмәткә керәсе, тырышасы кешеләргә каршы без бер төрле агарту эше, ялганлыкка каршы алып барабыз. Ветераннар безнең илебездә бүген инде зур өлеш, ул менә шушы тавыш бирүче кешеләр буларак, безнең илебездә стабильностьны саклаучы бик зур көч дип мин саныйм. Аларга игътибар ишшуда зуррак булырга тиеш, артырга тиеш, аларның урыны менә шушы илебездәге именно стабильностьны алып бару өчен минемчә бик мөһим. Шушы инде менә бөтен теләкләр, бөтен ветераннарга исәнлек, саулык телибез. Барысы да шушы менә бүгенге көнне тагын бер мәртәбә искә алып, туры килгән хәлләрне менә баштан үткәреп, бергәләшеп, уйлашып, шушы булган хаталарны бүтәнчә инде допускать итмичә дип әйтим, шушы илебезне саклап калу, бүгенге хөкүмәтебезне без чын күңелдән поддерживать итә ветераннар. Аны менә сайлаулар һәр вакытта исбатлап тора. Шушы инде безнең тынычлык, менә шушы без әйтәбез бит инде стабильность дип, шушы булсын иде. Шушы безнең теләк ветераннардан. Бүйік Ватан сугышында безнең нәнәйләребез, хатын-кызларыбыз зур роль уйнаганнар. Ирләр сугышта, хатын-кызлар тылда ватаныбызны коткару өчен, җиңүгә өлеш кертү өчен иң зур өлешләрен салганнар. Бүген бүтән дөньяда сугыш шәүләсе йөри. Менә шушы сугыш шәүләсенә каршы без хатын-кызлар бүген нәрсә эшли алабыз? Без әниләр, нәнәйләр илебез өчен, бүтән галәмебез өчен дуалар кылырга тиешбез. Яхшылыкка өндәргә, иминлек сорарга Раббыбыздан шушы илебездә балаларыбыз бәхетле киләчәктә яшәсен өчен. Халыкларыбыз төзү белән, җимерү белән түгел, төзү белән, яхшы эшләр белән, изи гамәлләр белән яшәсен өчен. Гаиләләребездә мәхәббәт булсын өчен. Балаларыбызга тыныч, имин киләчәк булсын өчен.
Bütün хатын кызларыбызны кулларыбызны күтәреп, бийек Раббыбыздан сорыйбыз. Я Раббыбыз, безнең илебезгә, илебез җитәкчеләренә иң хәерле ярдәмнәреңне бир. Иң хәерле ишекләреңне ач, Раббыбыз. Bütün галәмдә тынычлык булсын өчен, милләтләр, халыклар тату яшәсен өчен, иң хәерле ярдәмнәрне бир, Раббыбыз дип, барыбыз да дуалар кылабыз. Ихлас мәчетенә җыелган вакытта, республикабызның төрле районнарыннан килгән хатын-кызлары белән без һәр вакыт менә шушы илебез өчен, халкыбыз өчен, халкыбызның бәхетле киләчәге өчен, әхлаклы балалар тәрбияләү өчен, әхлаклы җәмгыять төзү өчен күп дуалар кылабыз. Бүгенге хатын-кызларыбызның иң көчле коралы да ул дуга. Бүген һәр бер йортта әниләребез, нәнәйләребез, гаиләбездә үлфәт мәхәббәт булсын өчен, тынычлык булсын өчен, халкыбыз бәхетле яшәсен өчен күмәкләшеп дуа кылырга чакырам. Барыбызга да бәрәкәт, иминлек, тынычлык насип булсын. Бәхетле киләчәк насип булсын, тыныч киләчәк насип булсын илебезгә. 7 июль Башкортстан Республикасында Халыкара Ислам эшмәкәрлеге берләшмәсе 2 яшьтән 15 яшькәчә балалар арасында Галәм авазы Коръән Кәрим уку ярышын үткәрә. Әлеге чара Ырымбур мәхкәмәи шәргиясе төзелүгә 230 ел һәм Зәйнулла Рәсүленең 185 еллыгына багышлана. Бәйге Ихлас мәчетендә үтәчәк. 7 июльдә Коръән тантанасына бергәләшеп килегез. Аркадашлар, Русия мөселманнары үзәк диния нәзарәте һәм Башкортстан мөселманнары диния нәзарәте. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бүгенге программабыз ахырына якынлашты. Программабыз җаннарыбызга рәхәт, тәннәрегезгә сихәт булсын. Ил күгебездә бәхет кояшыбыз, җиһан кышагында иминлек йолдызыбыз балкысын дип дуалар кылмактабыз. Әнә шулай бер булып, тере булып, эре булып, гамәлдә һәм фикердә бер булып яшик. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.